Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Тапшырубызның иҗат төркеме һәм мин Азилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Бүген 30 май, пәнҗешәмбе. Тарихка бу көн нинди вакыйгалар белән кирип калган икән? Бергәләп барлык. Бүген халыкара феминизм, ягъни хатын-кызларның бәйсезлеген игълан итүче көн. 1431 елның 30 маенда Жанна д'Аркны җәзалап учакта яндырып үтерәләр. Көнне сайлап алу шуның белән бәйле. Бүгенге көндә хатын-кызлар ирләр белән бер рәттә уңышлы гына дәүләт белән идарә итәләр. Һәрбер 5нче Нобель лауреаты хатын-кыз. Бүген халыкара склерозга каршы көрәш көне. Авыру баш миенә, күз нервысына тискәре йогынты ясый. Көннең максаты склероз турында, авыру аркасында килеп чыккан эзлегүләр, дәвалау проблемалары турындагы мәгълүматларны киң җәмәгатьчелеккә җиткерү. Бүген үзенчәлекле көннәрнең берсе тузганнак калдырган сары төсле борыннар көне. Сары төс кешенең зиһененә, кәефенә уңай тәэсир итә, аппетитны ачып җибәрергә сәләтле, хәтта депрессиядән дә арындыра ала дигән фикер йөри. Үзенең киләчәк тормышын журналистика белән бәйләргә теләгән һәр мәктәп укучысы беренче мәкаләсен Ялкын журналына биреп карый. Мин дә шулар исемлегендә. Кадерле тамашачылар, бүгенге тапшыруга мин махсус истәлекләремне алып килдем. Менә бу журналны кулыма алдым да хатирәләр дәрьясына чумдым. Мәкаләне яздым. Курка-курка Ялкын журналы редакциясына җибәрдем. Түземсезләнеп җавап көттем. Бер көн дигәндә җавап килде. Исәнмесез, Азилә? Мәкаләгез безгә ошады. Без аны бастырырга әзер. Менә ул. Менә ул иҗат канатлары кайдан барлыкка килә. Бер гасыр дәвамында Ялкын журналы яшь каләм ияләренә канатлар куя. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Без яраткан Ялкын журналына 100 ел. Һәм бүген бездә кунакта Ялкын журналының баш мөхәррире Илназ Фазуллин. Илназ әфәнде, исәнмесез, хәерле көн? Исәннәрмесез, хәерле көннәр. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Чынлап та нинди матур бәйрәм Ялкын журналына 100 ел. Әлбәттә, бу бәйрәм Ялкын журналы белән таныш булган һәр кемнең дә уртак бәйрәме дип әйтергә кирәк. Һәм барыбызның да бәйрәм итәсе килә, шуңа күрә менә нинди чаралар, кайда, сәгать ничәдә узачак, барысы турында да ишетәсебез килә. Әйе, сез дөрес әйтәсез, чынлап та Ялкын журналы инде ул төрле буынның иң яраткан журналы булып торды һәм торачак дип уйлыйм. Алай булса, әле 100 ел түгел, тагын 200 елда, 300 елда яшәр дип уйлыйбыз. Чынлап та һәр кешенең диярлек тормышында, бала чагында Ялкын урын алып торды. Һәм инде менә бу 100 еллык юбилей безнең өчен шундый җаваплы, әһәмиятле һәм дулкынландыргыч вакыйга. Бу инде безнең редакция өчен генә түгел, бөтен Ялкынның зур аудиториясе өчен. Ялкынны укыган, Ялкынга язган, Ялкын белән ничек тә булса таныш булган, Ялкында аның турында язган шәхесләр дә күп бит безнең. Әлбәттә. Шундый зур безнең армиябыз бар. Һәм менә гәрчә безнең туган көнебез рәсми рәвештә мартта булса да, без зур чараны менә 1 июньгә, алай булса, балалар яклау көне уңаеннан да ул туры килде шулай. 1 июньдә зурлап, масштаблы рәвештә Казан кирмәнендә оештырачакбыз. Күз алдына китерегез, менә көн дәвамында Казанның уртасында, Кремль территориясында балалар шаукымы булачак, балалар сабан туе дип әйтик, анда бик күп бала җыелачак. Ул 5000-нән артык инде төгә килә торган балалар безнең бар. Республика буенча һәр районнан делегация киләчәк. Шулай ук Казандагы мәктәп укучылары, безнең укучыларыбыз һәм инде алардан балалардан тыш, әлбәттә инде ата-аналар да була, Казанны күрергә килгән туристлар, кунаклар. Ягъни ул көнне территория, Казан Кремль территориясе һәр кемгә ачык булачак. Biz инде бу армияны дип әйтгән аудиторияны үзебез генә җыеп бетә алмыйбыз. Шуңа күрә безгә монда үзебезнең дусларыбыз алдынгылар хәрәкәтендә ярдәмгә килде. Алар да үзләренең балаларын җыялар. Чараларга килгәндә территорияда, Казан Кремлендә, менә әйткәнемчә, көн дәвамында шаулап торачак. Анда сәгать 10-нан башлана. Төрле остаханәләр, кичкенәләр өчен булсынмы ул, үсмерләр өчен, зураклар өчен, һәр кешенең яшь үзенчәлекләренә карап, без әзерләдек төрле мәйданчыклар. Әлбәттә, инде иң төп мәйданчык ул Ялкынның күргәзмәсе, Ялкынның тарихы белән танышырга теләүчеләр булса, керү белән безнең анда үзебезнең мәйданчык әзерләнәчәк. Анда инде өлкән буын безнең ветераннарыбыз һәм бүгенге көндәге яшь журналистлар Ялкынның үткәне һәм киләчәге турында фикер йөртәчәкләр. Һәм инде ага таба да Ялкынга ничек иттереп
үсәргә, яшәргә кирәклеген ачыклаячакбыз бергәләшеп. Шундай фикер алышу форматында булачагын дип. Беренче мәйданчык. Икенче анда күп мәйданчыклар була әйткәнчә, остаханәләрдә әлбәттә кул эшләре белән бәйле мастер-класслар узачаклар. Без бит ялкын ул язуга ва рәсем ясау белән дә тыгыз бәйләнешле безнең үзебезнең хикәяләребез, әкиятләребезгә иллюстрацияларыбыз чыгып килә сон саен. Шуңа күрә анда да мәсәлән теләгән кеше комикс ясый ала. Аның өчен бүләкләр ота алачаклар. Аннары булачак бию зонасы, булачак аннары спорт зонасы, анда рекордлар куячаклар, 100 саны белән бәйле бөтенләй бер бәйле булачак, 100 рекорд мәсәлән. Килгән гаиләләр үзара ярышып 100 рекорд куячак. Шулай ук аш су зонасы булачак. Әйткәнчә зур сәхнәдә җырлар, биюләр булачак. Һәм инде үсмерләр өчен кызыклы булыр дип уйлыйм, командаларга бүлешеп, алар квест узачаклар. Һәм инде ахырда җиңүче команда бүләк отачак. Бу әле минем сөйләгәннәрем бик кыска гына өлеше. Кыска гына тыңлыйм әйеме? Шул кадәр күрәсе килә инде үз күзләребез белән түземсезлек белән 1 июнь көнен көтәбез. Ялкынның 100 еллыгын бергәләп бәйрәм итәргә. Алла бирсә, тагын бер искә төшереп дип әйтегән киртләп куясым килә. Ул 10-нан башланса да 6-га кадәр дәвам итәчәк, көн дәвамында. Шуңа күрә кемгә уңайлы, кайсы вакытка уңайлы килә алалар. Без инде аның төгәл графикларын дип әйтегәндә программасын куячакбыз үзебезнең социаль эшчеләргә. Анда инде вакытлары буенча язылачак ул. Шуңа күрә кызыклы булачак, күчтәнәчләр күп булачак. Уеннарда катнашканнарга салы бүләкләр әзерләдек. Бүләкләрне без яратабыз. Шуңа күрә килегез, бөтен кешене көтеп калабыз. Безнең ишекләр ачык. 1 июнь Казан Кирмәне. Истә калдырыгыз, кадерле тамашачыларыбыз. Менә безнең тамашачыларыбызга файдалы булыр. Бераз гына тарихында искә төшереп сак. Тарихы чынлап та аның искиткеч бай. Иң беренче әйтеп китәсем килә минем Ялкынның Мәскәүдә беренче тапкыр татар телендә чыккан балалар журналы икәнлеген. 1924 елда безнең бөек герой шагыйребез Муса Җәлил Мәскәүдә яшәгән вакытта мәкалә яза. Татарстан газетасында ул басылып чыга. Мәкаләнең эчтәлегенә сән гыйбарәт. Балалар журнал кирәк. Татар телендә чыга торган балалар өчен, үсмерләр өчен бигрәк тә 12 яшьтән башлап зурак яшьтәге балаларга безгә журнал юк дигән мәгънәдәге эчтәлектә мәкалә яза. Шуннан соң менә кичкенә иптәшләр дип аталган беренче журнал чыга. Ул вакытта ул Ялкын дигән дип исеме белән чыкмый, аның исеме була кичкенә иптәшләр. Соңыннан 1928 елда ул үзенең исемен үзгәртте Октябрь баласына. Аннары 1933 елда ул редакция инде Казанга күчә һәм исемен дә үзгәртте Октябрь баласы дип. Дөресәгә пионер каләменә үзгәрә. Октябрь баласыннан пионер каләменә үзгәрә 33 елда. Аннары инде сугыш башлангач ул шөгыльләнеп туктап тора һәм 1952 елда ул эшчәнлеген яңарта. Ләкин инде шулай исемен үзгәртә, пионер дигән исем астында чыга башлый ул. Һәм 57 елда, 1957 елда инде ул без белгән Ялкынга әверелә. 57 елдан башлап без инде Ялкын журналын карап тотып укып үсәбез. Ялкын исемен бирүгә безнең зур шагыйребез Ләбибә Ихсанова сәбәпче була дип әйтгән вакытта аның баш мөхәррир булып эшли. Һәм СССРда ул вакытта пионер сүзе кергән журналлар күп була һәм буталчык булмасын өчен инде шундый үзенчәлекле, оригиналь исем тәкъдим итәләр, шуны кабул итәләр. Ялкын шуннан бирле менә Ялкын булып дөрләп яна инде. Исеме җисеменә туры килеп тора. Мин һәр вакытта кабатлыйм инде Ялкынның төп миссиясе ул. Сездә әйтеп киттегез Азизә, үзегезнең дә тәҗрибәгез булган. Ул балаларга, мәктәп яшендәге үсмерләргә урта һәм югары сыйныф укучылары дип әйтәбез инде безнең үзебезнең төп аудиторияны, аларга иҗат мәйданын булдыру. Кемдер үзен журналист буларак сыный, кемдер үзен иллюстратор, художник буларак сынап карый, кемдер үзен башка өлкәдә сынап карый. Ягъни иҗат мәйданы безне күп кырлы, киң кырлы. Бүгенге заманда инде бигрәк тә мөмкинлекләр артты. Элегрәк заманда ул журнал гына булса, без инде бүгенге көндә интернет киңлекләрендә дә шактый актив эшлибез. Һәм инде анда да теләгән кешеләргә үзләрен сынарга мөмкинлекләр тудырабыз. Студияларда безнең студияларыбыз бар сүз уңаеннан, анда төрле проектларны тормышка ашыралар. Ягъни сүзегезне шулай хуплап әйтергә кирәк, сез бит мультимедиалы редакция, әйме? Һәм без инде менә шушы сүзләрне хуплап сезнең редакциягә күз салыйк әле. Һәм
Барыбыз да барлык тамашачыларыбызны әлеге видео язманы карап үтәргә чакырабыз. Менә ул иҗат итәргә канат куйган Ялкын журналы редакциясе. Без бирегә кунакка килдек. Ялкын журналының мультимедиа редакциясы Татмедиа бинасында урнашкан. Офис бүлмәләре 9-нчы катта урнашкан. Шулай ук 3-нче катта 3 студия Ялкын журналы карамагында. Атна сайын редакциядә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына белем алучы студентларның яңа медиа белгечлеге буенча практик дәресләре уза. Шулай итеп, медиа сфера өчен милли кадрлар әзерләнә. Бүгенге көндә басманың тиражы 3500-4000 дана тәшкил итә. Социаль челтәрләрдә язылучылар саны 200 меңнән артык. Интернетта карауларның гомуми саны 50 миллионнан артык. Илсиярның бармаклары артыннан өлгерә торган түгел. Шул кадәр тиз яза, субханалла. Әле бит уйлап та өлгерергә кирәк, Илсияр, әйме? Бу нинди мәкалә була? Син мәкалә эзлисең бит, әйме? Әйе, мин хәзерге вакытта Ялкынның 100 еллыгына багышланган постны әзерләйдем. Редакциядә шушында эшлисең инде, әйме, Илсияр? Мин язучы журналист, корреспондент дип әйтик инде. Төрле чараларга йөреп, конференцияларга йөреп, алар турында кайткач язып эләм сайтыбызга. Башта кирип китү бик авыр булса да, хәзерге көндә инде мин үземне бик бәхетле дип әйтә алам, чөнки безнең редакциядә яшьләр атмосферасы, көндә ниндидер яңалыклар, яңа кешеләр белән аралашу. Әйтеп китәргә кирәк, безнең чыннан да редакциядә үзебез минем кебек яшь кызлар эшли. Бүгенге көндә редакциядә тулаем алсак 9 кеше хезмәт куя. Анда безнең машина йөртүчебез дә керә, дизайнерыбыз да. Илсияр, мин беләм, менә сезнең бит әле балалар редколлегиясе дә бар, әйме? Димәк, инде балалар үзләре язып, үзләре дә шуны ничектер мөхәррир буларак та үзләре сынап карыйлар дип беләм мин. Әлбәттә, бу дөрес, бездә балалар редколлегиясе эшләп килә. Бу инде редколлегия дигәч, алар безнең белән бергә утырып эшләмиләр инде, әлбәттә. Алар онлайн форматта безнең белән аралашып, шунда төрле шул WhatsApp төркемнәрендә аралашып, безгә үзләренең язмаларын җибәрәләр, үзләрен сынап карыйлар. Чыннан да Ялкын ул мөмкинлекләр мәйданчыгы, беренче адымнарын гына ясаган балалар, журналистика белән кызыксынган яшүсмерләр шушында үзләренең иҗат җимешләрен чыгара алалар. Әйе, бу искиткеч зур мөмкинлек. Ярый, без сиңа комачаламыйбыз, син язып бетер. Ялкын журналының киләсе саны тырышлыгында нәкъ менә мин булачакмын. Шаяртам, әлбәттә, минем яшем инде узды, шулай бит гүзәл. Әмма әйтергә кирәк, нәкъ менә тышлыктагы сүрәтләр нәкъ менә шушы фонда төшерелә, әйеме? Әйе, без хәзер Ялкын студиясында басып торабыз. Әлеге студия барлыкка килгәнче безгә тышлыклар төшергәндә дә, интервьюлар өчен фотосессиялар әзерләгәндә дә бик катлаулы туры килә иде, чөнки яхшы фон табырга кирәк, ул чиста, матур, сыйфатлы килеп чыгарга тиеш. Һәм менә берничә ел элек безнең студия барлыкка килгәннән соң безнең тормышыбыз күпкә җиңеләйде иде бу планда. Bütün кирәк-яраклар бар моның өчен, менә бу циклорама дип атала. Һәм гадәттә без журнал тышлыкларын нәкъ менә шушында төшерәбез инде. Чөнки монда төшергәннән соң азактан фонны алыштырып була, башка төс куеп була. Һәм әлбәттә инде журнал эчендә урнашкан интервьюлар өчен фотосессиялар шулай ук монда уза. Һәм аерым видеопроектлар да әлбәттә монда төшерелә. Әмма бу гына түгел әле безнең студияда видеопроектлар эшләргә шактый күп шундый локациялар билгеләнгән. Менә тышлык турында да сүз башлагачтан сорыйсым килә, әйме? Элегрәк инде менә кичерәк вакытта шушы журналның тышлыгында чыксаң иде ул, әйме? Менә ничек итеп сайлыйлар икән анда дип гел сорау туа иде миндә, әйме? Менә ничегрәк сайланаласың ул чынлап та? Ул бик төрлечә бара. Менә нәкъ менә шушы студия барлыкка килгәннән соң без сыйфатлырак, кызыклырак фотосессиялар ясый башлаганнан соң журналда чыгарга теләүчеләр саны арта бара башлады. Һәм үзенә күрә ниндидер чират шикелле әйбер дә барлыкка килә кайбер вакытларда. Гадәттә инде без я үзебезнең күз уңында тоткан кешеләр була ул. Ниндидер актив, талантлы үсмер бала, кыз яки егет. Яки инде безгә үзләре чыгалар. Менә минем тышлыкта чыгасым килә, минем шундый уңышларым бар, мин әйберләр белән шөгыльләнәм. Әйдәгез берәр нәрсә эшләп карыйк әле дип. Без инде карыйбыз, сайлыйбыз, чыгаргамы, юкмы?
Демек, кадерле дуслар, Ялкын журналы редакциясына языгыз. Бәлки сезне дә нәкъ менә ташлыкта күрә алырбыз, шулай бит гүзәл. Әйе. Без сәяхәтебезне дәвам итик. Әйдә. Номерны алды да 1 ел шалтыратмады миңа. Ұзақ жүрдік. Шақты ұзақ жүрдік. Жидді мөнәсәбәтләргә хәтлек айырылып талдык. Алина әзрәк кенә әйдәкләде инде, дөресен әйткәндә. Алдамасмы? Алина әйдәкләде. Хатын-кыз бит инде ул әйдәкли. Миңа үзе яратам дип әйтте. Мин шаккаттым инде шулай. Беренче үбүче дә Алина булды. Әйе. Мин булдым. Безнең 5 YouTube канал бар. Иң беренчесе ул Ялкынның үз каналы. Бу студиялар барлыкка килгәнче үк инде нәрсәләрдер төшерә, эшли башлаган идек инде без YouTube'та. Аннан соң безнең Бу каналы бар. Анда төрле подкастлар чыгып бара. Безнең Сорау каналы бар. Ул безнең популяр каналларның берсе. Андагы сораштыргалаштыргалау тапшыруында без төрле эстрада артистларын, танылган сәнгать эшлеклеләрен, Күммен кызыклы шәхесләрне чакырып, бер-берсеннән интервью алдыртабыз, бер-берсенә сораулар бирәләр. Һәм Туфан каналы, анда яшь авторлар, яшь шагыйрьләр үзләренең яки безнең классик шагыйрьләр, безнең шигырьләрен укыйлар, шундый клип форматындагы канал. Әлбәттә, без моны эшли башлаганда татар телендә сыйфатлы контент, нәкъ менә сыйфатлы контент җитмәгәннән башланып җибәргән әйбер инде ул, һәм менә шулай русча әйтсәк, долгосрочный бара торган әйбер инде ул, әкренләп шушы без беренче башлап җибәргән әйберләр киләчәктә тагын да күбрәк кешедә кызыксыну ятыр һәм татар телле сыйфатлы контент тагын да артыр дип ышанасы килә. Һәм әйтергә кирәк, әлеге сыйфатлы контент нәкъ менә шушы бүлмәдә төшерелә. Менә бу бүлмәгә кергән кешенең кәефе үзеннән үзе күтәрелә. Чөнки без кәеф медиа лабораториясында. Зилә аңлатып китче, менә монда нәрсәләр эшләп була? Ни өчен ул кәеф дип атала? Монда күпме сорау? Беренче чиратта бу медиа лаборатория булгач инде монда иҗат өчен ниндидер мөмкинлекләр, ниндидер экспериментлар уза. Беренче чиратта инде без менә бу кәеф медиа лабораториясын безнең шәп блогер проектының җыелышлары өчен, чаралары өчен уздырабыз. Чөнки беренчедән зал бик зур, бик шәп ремонт ясалды, һәм аның кечкенә генә сәхнәсе дә бар. Димәк, һәрбер кеше менә үзен блогер буларак сынап карарга теләгән, сәхнәгә менеп үзе турында сөйләп яисә ничектер спикерлардан ниндидер шәп файдалы мәгълүмат алып, безнең спикерларны алар искиткеч, алар этноблогерлар, алар үзләре төшерәләр, ясыйлар нәселәр. Менә шундый кешеләрдән, шундый кәефле залда алар белән бергә булып, алар белән ничектер аралашып эшләү, шулай беренче чиратта кәефне күтәрә, һәм икенче чиратта инде иҗат итәргә мөмкинлек бирә. Инде без күп уйлаган идек, төрле җирләргә барган, бер инде арендаларга, бер инде бүлмәләрне. Монда безнең үзебезнең бүлмә булды. Монда без җыелышабыз да, ниндидер чаралар да уздырабыз. Ниндидер монда шулай ук йога узган иде безнең. Ниндидер шундый рәхәт җылы атмосфера үзебезнең бүлмәбез бар. Менә шундый матур неонлы язу бар. Без менә монда чынында иҗат итәбез. Кирәк булса анда подкаст яздырабыз, кирәк булса монда күзгә каршында видео алабыз, монда тегәри дә алабыз, нәрсә төшерә дә алабыз. Безнең өчен бу чынында лаборатория, без монда безнең иҗат менә монда ачыла. Чынында Ялкын ул искиткеч шәп төркем, без моңа инандык. Чынлап та шул кадәр талантлы яшьләр эшли сезнең командагызда, Илназ әфәнде. Менә тагын бер сорау биреп узыйм әле сезгә. Ялкын сезнең өчен ул нәрсә? Кызык сорау. Мин монда бик гади һәм баналь булырмын дип уйлыйм инде. Ялкын минем өчен ул балачак дип әйтсәм, үсмерлек чоры. Ялкын минем өчен ул шул. Чөнки мин Ялкынга килгәнче җитдирәк дип әйтегәндә социаль темаларны күтәргән матбугатларда эшләдем. Һәм инде менә Ялкынга кайткач, 7 ел элек. Әйе, кайткач дип әйтергә мөмкин моны, чөнки мин аны укып бистем. Һәм менә кире кайттым ничәдер еллардан соң. Шуңа ул минем өчен менә шушы гаяр, шундый амбицияле үсмерлек чоры белән бәйле. Чөнки без монда менә кем тели яшьләрне күзәтәм инде мин. Аларга үзләренең хыялларын, максатларын тормышка ашырырга мөмкинлекләр тудырабыз, ярдәм итәбез. Искиткеч җавап. Бик зур рәхмәт бу иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Бу яшьләр иде, мин Азилә Батырханова һәм тапшыру безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.